Татарстанга таяналар. Менә Татарстан президенты мәсәлән кайсы гына өлкәме, илме бар икән, эше күп, ләкин шул вакыт эчендә ул татарлар белән очрашырга вакыт таба. Бу да зур әйбер бит. Монсы да зур әйбер. Шуңа күрә безнең татарлар читтә яши дип әйтәсе килми, алар Татарстанга карап, Татарстанга табынып, Татарстан президентын үзебезнең президент дип санап яшиләр. Менә шушы халык сан алганда да чагылыр дигән өметтәбез. Анда күбрәк шул тел мәсьәләседер инде. Алай, мәсәлән, анда Якутиядә яисә Ижевскида барбер булай башкорт дип язылды дип анда кем булып языр дигән проблема юктыр, ләкин Тел мәсьәләсе, милли бәйрәмнәр, гореф-гадәтләрне саклау ансы да кирәк бит инде тел белән бергә. Теге җыр бию мәсәлән безнең сабантуйларыбызны башта нык тәнкыйть иттеләр бит инде. Җырлап биеп кенә булмады бәя. Ләкин шунысын әйтергә кирәк, менә ул сабантуй мәйданы җырлап биеп кенә йөри торган урын түгел бит ул. Ул җырлый икән татарча җырлый, ул бии икән татарча бии, ул татарча аралаша, татарча сөйләшә, татарча гореф-гадәтләребезне яңарта. Зур әйбер бит. Менә безнең федераль сабантуйларыбыз Татарстан җирлегендә узганы юк иде. Менә быел ул мөслим җирендә узды. Шушы җиргә җыелган халык шаккатып китте Татарстанга һәм мөслимгә. Менә минем мөслим районы җитәкчелегенә чын күңелдән рәхмәт әйтәсем килә. Үзебезнең җитәкчелек тарафыннан бу рәхмәтләр әйтелде дә инде. Һәм кабатлап әйтәсем килә. Менә алар шушы Россиянең 60-тан артык төбәгеннән килгән делегацияны шундый зурлап, хөрмәтләп, кадерләп кабул иттеләр. Һәм менә Татарстанның эшкын алып кайтып китте җитәкчеләр. Алар әйттеләр, менә кайтканнан соң тагын да ныграк итеп эшлисе килә диләр. Менә бу да зур әйбер бит. Горурлык хисе мин үземдә шул мәйданда күрдем бит. Үземдә мөслим районыннан буларак дигән. Горурлык хисе булды чыннан да. Эшли беләбез икән дип әйтәсе килә. Мин сокланып кайттым мөслимдә, минем мөслимдә беренче тапкыр булуым иде. Менә искиткеч. Менә безнең татар авыллары сабантуй узды бит инде дә. Татарстанның сөйләвебез юкка гына булмады, чөнки Татарстанның 100 елгы белән бәйле иде ул. 100 еллык елында biz пандемия аркасында сабантуйны эшли алмадык. Шуңа күрә менә быел 21-нче зурлап уздырдык. Алла бирсә киләчәк елга безнең федераль шур татар авыллары сабантуйын кабул итә Мордовия. Мордовия әйтте инде, бу дәрәҗәдә эшләп өлгерә алырбыз микән, булдыра алмабыз дигән сүзләрне әйтте түгел анда. Менә без өметтә анда бит инде Мордовиядагы татарларда безнең бик үҗәт, бик булдыклы, бик тырыш халык. Андагы татар авыллары бик күп, бик зурлары да бар. Миңа калса алар да сер бирмәсләр. Иң беренче үрнәк күрсәтелде, алар инде эстафетаны дәвамын әйтәдер дип уйлыйм. Менә тагын әгәр дә кире милләт җыенына кайтсак, анда бит президент да катнашты, резолюция да кабул иттегез әйбәт. Бу да менә татарларга ни дәрәҗәдә ярдәм итәчәк? Безнең резолюция бит инде ул шунда җыелган татарларның документы. Ул менә безнең милләт җыены быел икенче тапкыр узды. Узган ел без зурлап уздырдык аны август айында. Һәм без анда кабул иткән идек татарларның гамәл стратегиясын. Бу татарлар өчен төп документ, бу паспорт шикелле. Бу синең белән бергә булырга тиеш. Син аны кая гына барсаң да, ничек кенә булса да, менә ул нәрсә турында дип әйткәндә, татар халкы аны белергә тиеш. Шуңа күрә без аны бик күп тараттык. Ул безнең бөтен дөнья татар конгрессының рәсми сайтында да эленеп тора. Менә ничек дип әйтим икән? Быелгысында менә 1 ел эшләгән эшләргә нәтиҗәдә чыгардык. Һәм инде киләсе елга без нәрсә күз алдында тотабыз? Ул турында сүз булды. Әлбәттә безне борчый тел мәсьәләсе, туган телебезнең сакланышы. Безне борчый менә шушы халык санын алганда халкыбызның бердәмлеге, бер бөтен булуы. Менә резолюциядә дә шушы мәсьәләләр ассызыкланды һәм алар барлык делегатларга таратылды. Теләгән кеше аны нәрсә кабул иттеләр икән дип аптырамасыннар. Безнең бөтен дөнья татар конгрессының рәсми сайтында безнең бөтен кабул иткән документларыбыз бар. Керәләр, укыйлар, таныша алалар, безгә тәкъдимнәрен, фикерләрен дә җиткерә алалар. Безнең приемныйның телефонын әйтеп китим әле. 236-59-16 рәхим итеп шалтыратсыннар. Безнең төп бинабыз ул Карл Маркс урамы 38/5 йортында урнашкан. Һәрбер татар өчен безнең ишегебез ачык, килсеннәр, фикерләрен җиткерсеннәр. Ниндидер сораулар туса, мөрәҗәгать итә алалар. Әлбәттә. Менә без әйттек бит, әле сөйләшеп киткәндә дә шәһәрдә телне саклау авыррак дип әйтәм, тапшыруга кадәр дә сөйләшкәндә. Хәзер бит татар авылында да менә шул русча сөйләшүче күп. Менә проблема нәрсәдә? Проблема телевизорда, телефонда, социаль челтәрләрдә. Менә минем үземнең сеңлемнең кызы да, аңа 5 яшь. Русча сөйләшеп маташа. Мин сине аңламыйм. Алар дигәч татарчага күчә. Кулда телефон, әшәләр дә мультфильмны карыйлар да, менә нык ишем пошай инде минем шулай берләргә. Ничек кенә булса да татар телен саклап калыйсы дип, менә урамда күргән баланы күрәсең, татарча сөйләшеп баралар, шәһәрдәме ул, авылдамы ул. Ул баланы белмәсен дә алып кочаклыйсы килә, яратасы килә.
Менә кибеткә кереп мөрәҗәгать итәсең, әгәр дә сатучы сиңа татарча эндәшә икән, рәхәт бит инде. Ничектер ул туган телгә су-сау дип әйтмәс идем, чөнки минем бөтен сөйләшүем туган телдә. Яшәү рәвеше. Яшәү рәвешем ул минем татар телендә сөйләшү, аралашу, теге татар гадәтләрен саклау. Менә шул кичкенәләрдә, бәләкәйләрдә татар телендә аралашуны ишетсәң, ну җанга май булып ята инде, аңлатып та булмый аны. Бу әтиәнидән. Бу әтиәнидән тора торган әйбер. Мин гел мисалга китерәм, менә минем двоюродныйларым алар шәһәрдә үстеләр, татарча сөйләшәләр. Мәскәүдә үскәннәр дә татарча сөйләшәләр ялт итеп. Ул гаиләдән тора, ул әтиәнидән тора. Менә әгәр дә гаиләдә туган телдә аралашалар икән, берсе дә кымыша үтә алмый дип уйлыйм. Бер карасаң, чаралар бит шактый үтә, бәлки менә проектлар җитми диләр бит инде, югары дәрәҗәдә җитми торган проектлар әкрен генә чыга башладылар алар. Әле шул бер көнне мин метрода булдым, мен Казан метросында. Йөри башлаган 6 вагон, һәм анда татарча рәхәтләнеп син өйрәнә аласың. Менә басып торасың, тәрҗемәләре бар бөтен нәрсәләрне. Менә өйрәнер өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Мәсәлән, менә соң вакытта тегел телне кысалар дип әйттеләр бит инде. Менә бу әйбердән соң күп кенә шәһәрләрдә татар якшәмбе мәктәпләре ачылды. Олысы да, бәләкәе дә менә регионнар турында сөйләп барам инде мин, шушы якшәмбе мәктәпләренә йөриләр. Телне өйрәнәләр, безгә язалар, видеолар төшереп җибәрәләр. Менә монсы да куанычлы бит аның. Ничек тә туган телне саклап калырга тырышалар. Гөлнас, әгәр дә менә хәзер төбәкләр белән шактый аралашасыз, бөтен җирдә дә ул да гел түгел инде. Без кайберән әйтеп киттек бит әле тапшыру башында, бит шул башка регионнарда яшәүче татарларны әгәр дә менә шулай кыса башласалар, нәрсә эшләргә һәм менә шундый төбәкләр бармы? Әгәр дә Кызыл төстә булган. Кызыл төстә булган төбәкләр бар икән, мин аны әйтеп тормыйм бит. Алар һәрбер төбәк үзенекен үзе белә. Әгәр дә менә мәсәлән, халык саны исәпкә алу буенча да ниндидер басым астында ниндидер проблемалар килеп чыга икән, безнең бөтен дөнья татар конгрессында Гөлнара Сергеева җитәкчелегендәге юридик компания эшли. Алар безгә үзләрен борчыган, менә шушы милләткә кагылышлы булган сораулары була икән, алар безгә мөрәҗәгать итә алалар. Аларның адресы безнең татар конгрессының сайтында бар. Әгәр дә сораулары була икән, менә шундый проблемалар килеп чыга икән, рәхим итеп безгә шалтыратсыннар. 236-59-16 без әлеге юристлар компаниясе белән аларны тоташтырабыз, сорауларын җиткерәбез һәм аларга җавап табабыз. Менә бу безнең таянычыбыз. Берни мәҗбүр итеп булырга тиеш. Мәҗбүр итеп булырга тиеш, закон бөтенләй бер закон буенча эшләнергә тиеш. Һәм йөрәгеңне тыңла. Йөрәк кушуы буенча. Безнең танылган шәхесләр бик күп. Инде бу сорау тапшыру ахырында бирмичә булдыра алмый, Гөлнас, син шактый гына менә шул танылган шәхесләр турында китапларда язасың. Бу син инде йөрәгең соравымы, татарлар белсен өченме? Бу минем йөрәгем кушуы буенча менә соңгы китапны эшләп бетердек. Без чыгардык инде, Аллага шөкер, Хәмдүн апа Тимергалиева багышланган китап иде. Бу Хәмдүн апайның сорау буенча язылды китап. Ул миңа өстәмә эш сымак, ләкин мин аны чын күңел белән эшләдем. Чөнки мин татар шәхесләрен үземдә барлыйм, үземнең китапларымда да, үзем чыгарган китапларымда да аларны барлап халкыбызга җиткерергә тырышам. Бу инде киләчәк буын онытмасын өчен, менә бүгенге буын хөрмәтләсен өчен. Әле алдыда Алла бирсә андый эшләр булыр дигән өметтә торам мин. Һәр кем үз халкын, менә сүзнең әгәр дә безнең вакыт бетеп килә, шуны әйтәсем килә. Һәр кем үз халкын, үз милләтен яратырга тиеш. Син чуаш икән, үз милләтеңне ярат. Син рус икән, үз милләтеңне ярат. Ләкин башка милләтләрне дә хөрмәтлә. Шулай бит инде. Без мәсәлән татарлар үз халкыбызны яратабыз, башка милләтләрне хөрмәтлибез. Бездә дә быел Татарстанда шундый ел бара бит инде. Шуңа күрә менә һәрберебез татарлыгыбыз белән горурланыйк. Үзебезне татар дип саныйк, татар дип язылыйк һәм бердәм бер бөтен милләт булып яшик. Минем бөтен теләгем шул. Бердәмлектә безнең көчебез дип юкка гына әйтмиләр һәм менә шушындый җыеннарда, 15 октябрьдән башланып инде халыксан. Менә шундый җирләрдә без үзебезне күрсәтсәк, бердәмлек менә шул була инде. Шул була инде. Рәхмәт очрашуга килгәнегез өчен. Һәм ахырдан Хәния Фәрхинең татарлар җырын куйсам бик шәп булыр иде. Хәниягә дә бу дуга булып бара биришер.